Исәнмесез, исәнмесез. Инде кадерле телевизор караучылар, бүген Җәвит абый килмәячәк. Үзебез, үзебез егетләр Җәвит абый белән күптән түгел генә күрештек. Әйдә шаярт Сез тапшыруында. булдырасыз, Артур. Миңа калдырды, димәк, Җәвит абый мөшти ул кул. Менә ике кул белгә селкенми әле, селкенми. Шуңа күрә теләчеләрнең иң алдынгылары белән таныштырып китәсебез килә. Безнең горурлыгыбыз, тантананың бүгенге бәйрәмнең MP3 плееры. Гармун алса, кулларына моң чишмәсе агыла. Безнең якның егетләре менә шулай таныла. Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Рафис абый Минһаҗев. Бу матур кызыбыз Төмән якларыннан безгә кияүгә кайткан. Радага без һәрвакыт рад, ну менә уже яр тапкан. Әйе, профессионал җырчыбыз. Үметле йолдызыбыз Рада Әхмедгаязова. Менә бу якка киләбез, җәмәгать. Капкабызның уң ягында тыйнак егетләр бик аз була. Берсе безнең Илсафтыр. Кулыннан килмәгән эше юктыр, шуңа без бик шаттыр. Баландыш авылы мәдәният йорты директоры Илсаф Тимербаев. Бу кадәр мактауларны ничек аклап бетерәсе булыр белмим. Тыйнак, тыйнак күренеп тора, үзебезнеке, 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 дуслар. Чып-чын татар егете ул, авылда эшләп үскән. Дамир кебекләр бик сирәк сәхнәне якын иткән, дуслар. Җырчы, баянчы егетебез Дамир абый Галәвиев. Безнең яклар талантка бик бай. Җырчылар, шагыйрәләр, иҗат чишмәсе гел кайный. Әллә тәмен беләләр? Җырчы, үзешчән җырчы, шагыйрәбез, Гомерем келәме китабы авторы Сиринә апа Гатиятова. Флүзә апа Теләчедә җырчы сандугачыбыз. Бик талантлы, искитмәле, күз өстендә кашыбыз. Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Флүзә Галәвиева! Да, безнекеләр, безнекеләр. Дилә Фрүскәй, кара күзкәй. Өздермә үзәгемне. Миңа хотя бы бер тапкыр кара, яндырма йөрәгемне. Кара, кара, кара. Олы Кибәхуҗа авылындагы мәдәният йортының директоры безнең Диләфрүз Билазерова. Ә мин Алла бирса, бүгенге тантанада Татарстаннан һәм Башкортстаннан халык артисты Җәвит абый Шакиров. Җәвит, җылытып куйдым, җылытып куйдым. Рәхмәт. Бик борчылдык сез килми дигән Җәвит абый. Диделәр бит. Аның Артур Сабировның исәнме дигән сүзе дә дөрес түгел. Бик шат. Сез канәгатьме аны таныштыру белән? Яңа да таныштырмыйммы? Ой, рәхмәт, Артур. Менә син, дустым, минем ярты эшне эшләп куйдың. Шунысы өчен зур дип рәхмәт. Әмма ләкин җәмәгать теләчеләрне мин яратам, тамашачылар да аңлаганнардыр. Бүген бездә кунакта Теләченең иң уңган, иң булган, иң талантлы, чибәр һәм бер эштән дә курыкмый торган җырлы, моңлы халык. Алар безнең капка төбендә. Зур итеп рәхмәт! Эх! Шундый матур сүзләр әйттегез. Рәхмәт. Утырсак ярыймы инде? Ә? Утырсак ярыймы? Ятсагыз да ярый. Тора алмабыз тагын. Хөрмәтле Әти дуслар. кайтты, ярый. Ә? Әти кайткач утырырга ярый. Ярар, җәмәгать бәхәсләшмим. Чыннан да бүген инде сез кунак, сез нәрсә әйтәсез шуны кунак хуҗаның ишәге. Мин нәрсә әйтсәм шуны тыңларга тиешсез, әмма ләкин кунакларның да фикере белән мин килешергә тиеш, шулай бит? Менә теге әби белән бабай сөйләшәләр икән бит, бәхәсләшәләр икән. Так, бабай әйтә икән, мин бәрәңгене 6 көндә казып чыгам. Әби әйтә икән, кит әле, слабак инде, мин бәрәңгене 5 көндә казыйм. Всё, казы, син җиңдең дип әйтә ди. Менә бүген шундыйрак ни. Бик әйбәт әйбер әле бу, Җәвит абый. Хәзер менә бәрәңгеләрне утырттык, казып алыр вакыт та җитә бит. Берәрсе белән спорлашасы булыр әле бу темага. Син ашыктырма инде, брат. Әле бәрәңгене, әле кем утырткан, кем утыртмаган. Шуңа күрә бәрәңге утыртыла инде ул. Теләче районы уңган утырттык инде, Җәвит абый. Чынлапмы? Е, Аллага Бездә шөкер. хатыннар әйбәт утырта. Әле казып алучылар да булды инде яңадан. Шак катам. Инде яңгырда яудырдык. Теге бар бит бер мәзәк, теге ни өчен бәрәңгене утырттым ди, ни өчен ди, адвокаты начар иде ди. Яңа барып җитте. Я, җәмәгать, менә бүген инде мин инде Артур сине белән таныштырып китим әле. Чыннан да мин Артур Сабиров дип кенә әйттем, әмма ләкин бу җегет талантлы егетләрнең берсе, мин инде күптән сине беләм. Чыннан да син инде КВНда катнашып, күпме мактаулы исемнәр, урыннар алган җегетләрнең берсе. Без синең белән авыл хуҗалыгы институтында студент булып йөргән чакларыңнан мин сине беләм. Әле һаман сиңа акыл кермәгән икән. Рәхмәт, Җәвит абый, рәхмәт. Көчле булды бу, көчле булды. Я, чыннан да, хөрмәтле дуслар, менә бүген рәхәтләнеп, капка төбе истә калырлык булып, рәхәтләнеп ял итеп утырыйк. Шулай яме? тигәле, әйдәгәле. Чыннан да, монда инде мин сезнең белән Аллага тапшырдым. теге визуальны таныш, әмма ләкин менә якыннанрак кем икәнегезне белгәч, тагын да күңеллерәк булыр, мәзәкләр. Шуңа күрә, әйдә, Артур, синнән башлыйк. Мәзәк тек мәзәк. Мәзәк сразу менә башлап җибәрәбез, теге КВН әйдә шаярт дип әйттек бит Әйе. әле, әйме? Бу булган хәл инде. Күптән түгел генә Җәвит абый белән бергә жюрида утырдык. Һәм тегендә ниндидер мәзәк инде. Без КВН карап барабыз, барабыз, карыйбыз, и тегендә ниндидер бер шутка ишетелде инде. Мин ишетеп бетермәдем тегене. Бөтен зал көлә инде. Ну, зал көлә, мин дә көләм инде. Мин әйтәм, Җәвит абый менә борылды, бергә утырабыз бит инде. Артур, нәрсә әйттеләр ди? Әйтәм, кызык әйбер әйттеләр дип. Җәвит абый, дальше көлә үзе дә аннары. Син теге, бу мәзәк, теге бер ир кайтканда каралды әйтә ди. Бүген урамда бер мужикны күрдем. Эй, эте белән сөйләшә, эй, сөйләшә инде. Әйтерсең, ул эт аны аңлый. Шуны кайтып мәчегә сөйләгәнем, рәхәтләнеп көлдек дип әйтә ди. Бу шундыйрак булды. Бу, но анда тегендә кызыгы юк, Җәвит абый. Ярар, монда да кызык бит инде. Кызык, кызык. Күрә, ул бит гел бөтен нәрсә кызык булырга тиеш. Дөнья бит ул шулай. Хәзер бит җәмәгать, менә дөньясы шул кадәр кызык име? Хәзер акыллы телефоннар, акыллы йортлар, теге умный дом, умный телефон дип әйтәләр, акыллы телефоннар. Ну, җәмәгать, алар бар, но акыллы ирләр югалып бара. Шуңа күрә нишләтәсең инде? Так, монда килде кызлар. Филүзә, Әү. кем булып эшлисең? Авызыңда. Мин Бердәм Россия партиясендә эшлим. Сөйләшмим. Лучше сөйләнә Мин дә тагын. яратмыйм Политикага аны, күчмим. Мин дә яратмыйм аны. Филүзә, Әү. иҗатта менә җырлап, матур итеп күңелле яшәү сиңа ошыймы, юкмы? Бик тә ошый. Тормышың белән канәгатьме? Әлхәмдүлилләһ, кечкенә вакытымнан биктән җырлыйм. Аһа. Капка төпләрендә җырлаттылар, конфет биреп, менә рәхәтләнеп җырлыйдыр идем. Конфеткә дә алданасыңмы? Эй, нинди алданмаган яшь вакытта инде. Миңа Нинди калган вакытта конфет, миңа капка конфет төбендә бирмәделәр. концерт куйганда гел мин алып баручыем. Аһа. Аллага шөкер. Әлегесе көндә дә гел шушында Аллага шөкер культурада хезмәт итәм. Ничә ел? И- Ничә конфет бирделәр әле? Татар җыры 93 конкурсы лауреаты булганнан соң эшли башладым. 93 елдан. Әйе. О, 20 ел бит инде. Әйе, пенсия пара 30 ел. инде. Пенсия пара. Юк, ярар инде. Ярар. Рәхмәт. Аллага шөкер, иҗади уңышлар. Мәзәкләр бармы? Мәзәкләр дигәндә мәзәк дип мәзәк түгел ул. Бездә бит кино төшерделәр. Аһа. Алмаш киносы төшерделәр. Менә хәзер шунда бит инде безгә керергә куштылар, кастинг бара. Кастинг бара, мин бер нәрсәгә әзерләнмәдем, мин чыктым. Хәзер кемнәрдер шигырь сөйли, кемнәрдер нәрсә сөйли, хәзер кулларына тоттырдылар, кемгәдер җылап сөйләргә кушалар, кемгәдер. Мин әзерләнмәдем. Хәзер мин чыктым дагын, әйдәгез, мин әйтәм, мин бер нәрсәгә дә әзерләнмәдем, әйдә мин дә балалар шикелле шигырь генә сөйлим әле дим. Ну да, әйдә сөйләгез. Яра киттем миха, азгын әтәч. Танырлык ла түгел, лә хәүлә. Кикрик ките, күз төбендә фонарь. Аяк аксак, шак-шак сөйләлә. Хөббениса әтәченә карап, әрли-әрли болай сөйләнә. Тагын күршеләргә кердең инде. Тагын гөнаһ кылдың түземсез. Үзеңнең бит 15 тавыгың бар менә дигән. Карап туйгысыз. Бер чакырсаң 15-е дә килә, ни теләсәң шуңа ризалар. Ә син харап, күкрәк ир, шпур шалтыратып йөргән буласың. Өстәвенә мактанасың әле. Янәсе иртә торасың. Кикрикүк дип аваз саласың да эшең бетте. Ә бит эшнең калганы тавык җилкәсенә төшә. Күкәй салу, чебеш каравы. Ә син һаман кәҗә сукмагында сөйрәләсең, адәм актыгы. Күрше тавыклар әллә казмы? Кикрикләре әллә алтынмы? Соң шул кәнтәйләр эчеп кайткан идең узган атнада. Һаман тәүбә итмәгәнсең икән. Тавык, тавык инде җаным кайда да. Малы ясен ашамаса харам була диләр, дөрестер. Бигрәк Хөснуллага ошагансың. Кит, күз алдымда торма, себерке. Хөббениса шулай әрләп тиргәп азгын әтәченә җим сипте. Сөйләп бетердем дә, хәзер тегендә разговор бара бит, каса диләр. Что за каса, мин әйтәм. Каса бар инде минем дим, әтинең касалары бар дим. Хәзер яра тегеләр урыш ишетеп тә бетермим бит, малай. Повернись ди. Мин борылдым дагын. Алар сорыйлар икән, чәч толымың бармы дип. Ә мин ишетәм, каса дигәч, чаба торган каса. Шулай итеп, менә Аллага шөкер, адым нигә алмашка кинода төштек, Җәвит әфәнде. Бу шигырыңнан соң мин сине любой иң усал кайнана һәм иң әҗдаһа роленә дә алырга риза. Рәхмәт, рәхмәт. Артур, ул миңа карап килә болай, гел миңа карап. Белән сез француздыгыз бит. Ирең бармы? Бар, Аллага Алла шөкер. ярдәм бирсен. Юк, бик әйбәт мин иремә. Әйбәт. Е, Аллага шөкер. Син монда гына образга кердеңме? Ярар. Менә шулай бер молодец. Рәхмәт. Афарин. Әле болай итеп бу шигырьне Аллага шөкер. интонацион рәвештә шундый күңелеңне, бөтен хисләреңне биреп имеш. Тырышабыз, Чын йөрәктән тырышабыз. сөйләгән кешене күргәнем юк. Рәхмәт. Ай, рәхмәт шөкер. Аллага Аллага шөкер. шөкер. Без барыбыз да авыл балалары бит инде. Һә, миңа 7-8 яшьләр булгандыр инде. Әле хәзер дә русча сөйләшергә кушсалар төртелеп калабыз. Ул чакта русча гомумән юк инде. Шулай безнең йорт юл тирәсендәрәк урнашкан, юлга якын. Әй. Бер юлдан үтүче машина ватылган. Безнең юлга якын булгач, безнең кырыйга килеп туктады бу. Хәзер инде без бала чага бит инде, малайлар техника белән кызыксынабыз, шулар янына бардык. Тегеләр янында мәтәшәбез инде, берәр нәрсә сорасалар китереп бирәбез. Хәзер сөйләшеп торабыз да шул абзыйлар белән, безнең як кешеләре түгел бу гомумән, шул русча гына аралашалар инде. Һә, авыл җирендә бит инде һәркемнең абзары бар. Шуннан бу кеше әйтә, вот это ваш дом дай, узнал дай, а это что дай, абзарга төртеп күрсәтә. Мин нәрсә әйтим инде, белмим бит инде, аңламыйм. Әйтәм, абзар это? Что такое абзар ди? Һәм мин гомумән нәрсә әйтергә аңламыйча калдым. Әйтәм, ничек әйтергә? Әйтәм, лапас, знаешь, что такое дим инде. Нет, не знаю, что это такое ди. Ха, русчаны белмим, ничек аңлатырга белмим. Шуннан соң арканда тегендә сыерлар тора бит инде авылда. Әйтәм, вот корова видишь? Вижу, дай, вот это его дом, әйтәм. Шулай дигәч инде әзрәк понял, понял дигән булды инде, аңлагандырмы, юктырмы, ансын белмим. Менә син әйтәсең бит, теге машина килеп туктады дигәч, ир әйтә икән, Фатима, Фатима, ну, хатын руль артында бар. Фатима, син не борылган вакытта поворотникны кабыз дисең? Кемгә хаҗәт минем кая баруым? Кемгә кирәк ул? Кая барам, кая телим шунда барам. Шуңа күрә ир белән хатын җәмәгать ул мәңгелек темаларның берсе, шулай бит. Шуңа күрә менә теге ир белән хатын иртән торганнар да талашалар икән. Әй, талашалар, әй, талашалар. Ир әйтә икән, менә хәер әйберләрен аласың да чыгып кит. Бар, җыйда әйберләрен чыгып кит. Шул вакыт буларның талашканнарын бүлеп телефон шалтыраган. Теге кеше тавышка куйган да хатын инде. Ә, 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 әти тыңлыйм, әйе. Карале кызым, анда минем счетта 20 миллион акча бар иде. 10 миллионы үзеңә булсын. 10 миллионы минем кияүгә биресең. Дигән дә сүндереп куйган. Хатыны борылганда иренә, карале син баягына нәрсә әйберләрен җый, нәрсәдер сөйләндең, әти менә телефон белән шалтыратып безнең талашкан вакытны бүлде. Нәрсә дип әйттең, әйберләрен җый дип әйттеңме? Әйе, әйберләрен җый, әйбәт итеп. Ә нишләтәсең? Менә хәзер үтүкләп жуып бирәм дип әйтә ди. Мин уйлаган идем, әйтерсең, ни, әйберләрне җый. Тутыр да юлга барабыз дип әйтер дип уйлаган. Эй, андый бәхетләр тәтемәс инде, Морат. Менә Менә малай нәрсә бик күп акчалыны сөйлисез әле сез, Җәвит әфәнде. Ә менә миңа бер, ни, бабаең Аллаһ Тәгаләгә хат язырга булган. Әй. Аллаһ Тәгаләкәем, менә Газизә әбиең белән бик матур яшәдек инде. Аллаһка шөкер, бик зур рәхмәт. Ну менә соңгы вакытта акча җитми башлады бит. ЖКХга акча җитми. Бер 10 мең тирәсе акча җибәрә алмассың миңа дигән дәген тәрәзне. Эй, Аллаһ Тәгалә миңа моны җибәрәм инде дигәндә тәрәзәдән тоткан да аткан. Аста полицияләр йөри икән. Ха, полиция теге записканы калган да тәрәзәдән караган кайсы нәрсә икән. 7 мең акча җыелган. 7 мең акчаны бабаеңа кертеп тапшырганнар. Бабаең акчаны чутлаган дагын 7 мең, 10 мең сораган идем бит минде икән. Шуннан Аллаһ Тәгаләгә тагы хат язырга булган. Аллаһ Тәгаләкәем, акчаңны алдым, бик зур рәхмәт. Икенче юлы полиция аша җибәрмәле акчаңны. Шуның да 3 мең рәк калганнар дип әйтә. Эй, Филүзә! Җитмәүчелек тә күп шул, Шулай. Җәвит әфәнде. Ул ЖКХ дигәннән бер әби килгән бит банкка. Акча түләргә килгән дә, касса дигәндә тегендә кергән акча. Әбей, бу бит иске акчалар. Болар бит хәзер йөрми. Балакаем, сезнең торбаларыгыз шикелле инде барсы да искерде. Теге акча дигәннән, акчага бит ул мәзәкләр бик күп бит ул. Әй, менә берсен сөйлә. Менә хәзер бер теге әйтә яңа урыс дип әйтәр бит әле. Әйе, кайбер егетне эләктереп алганнар да инде, теге должен булган инде болар, акча бирергә тиеш булган инде. Урманга алып барганнар да суга батыралар икән моны. Чыгарганда доллар бармы ди? Юк ди. Тагын батыралар. Тартып чыгара, евро бармы ди? Юк ди. Тагын батыралар тегене. Рубли бармы дип әйтә ди, сумнар бармы дип әйтә ди. Егетләр ди, или тирәнрәк батырыгыз ди, или озаграк тотыгыз ди, күрмим анда нәрсә бар икәнен ди. Шулай, тагын мәзәкләр, әйдә. Дамир бит әле. Әйе. Дамир, о, газ, сервис. Дамир, Райгаз. Дамир, мин беләм, менә монда инде культура әһелләре. Культурага газның ни катнашы бар? Или Яратам мин. Дом культураны җылытасыңмы син? Музыканы бик яратам. Шулаймы? Тоже, әйе. Ярар. Мине әниләр элек дүрт почмаклый. Ага. Уйнарга ни юк бит инде, йоклыйлар, әтиләр эштән кайта. Безнең кара мунча бар иде. Шунда кереп утырам. Фонар белән. Шунда өйрәндем гармунга. Гармун алып килдеңме син? Бар, менә. Ай, әйе, менә башта гармунны уйныйсың, аннан бер мәзәк тыңлыйк әле, җәмәгать, әйдә әле. Җырлап, җырлап җибәрәм. Әйдә җырла. Җырла, утырып кына, утырып кына. Утырам инде. Утырып рәхәтләнеп, авылда, капка төбендә кебек. Taudan ketip alam, sığınıp tanrılar atkanı. Күңел ялай, өзелә үзәк, талмасын канатлары. Күңел ялай, өзелә үзәк, талмасын канатлары. Ай, Дамир. Безнең әниебез бик матур җырлыйдыр ие. Әтиебез дә бик матур җырлыйдыр ие. Ай, рәхмәт. Афәрин! Ай, Дамир, әл дә килгәнсең әле. Бик зур рәхмәт. Ә нигә әче тау? Мин яратам менә шуны. Нигә төче түгел? Теләченекеләр бит, Җәвит абый. Без Теләче Теләче. Теләче. Теләче, әче, әйтеп торам бит. Ярар. Арча булсак, Арча тау дип җырлары. Ярар. Дамир, менә мәзәк дидең бит. Бардыр бит. Бик Ул бит инде газда. Юк, газ, газы ни түгел инде аның. Не важно. Менә ул теге Менә бик важно шул тарих. Кечкенә вакытта укырга вакыт җитте бит, Җәвит абый. Әйе. Барасы килмей. Ага. Сөембик апа укытырга тиеш. Сөйләшәбез инде яшьтиләр, иптәшләр белән. Сөембик апай усал. Икенче елга Дүс апа керә. Мин хәзер нишләргә? Уку башланды 1 сентябрь. Чыгам да безнең янда күпер. Күпер астына керәм. Миңа бармаска кирәк укырга. Бер көн, ике көн, хәзер күпер астында иптәшләремне көтәм. Иптәшләрем кайта, мин дә кайтам. Яра, бер ике өч көн йөрдем. Бер заманы Сөембик апай килә. Безгә таба. Менеп киттем печәнлеккә. Тыңлап ятам, әни ана. Сөембик апай әйтә әнигә, Тәзкирә җаным ди. Нишләп ди, Дамирны укырга җибәрмәдегезмени ди. Ник Сөембикә көн саен бара бит ул ди. Нишләргә кирәк инде? Ярар, ни, парымым яны үзем менә үзем үзем парам шулай шулай диде инде хәзер. Ярар, ике хәзер кердем бит инде кич белән кермичә булмый, караңгы төште. Куркыта бит инде урамда. Хәзер кердем. Әти әйтә, моны ди, Тәзкирә ди, иртә белән чыгып качыр бу ди. Моны түбәнегә төшер. Төшермәгәннән төшермә ди. Моны ди чыгара алмыйбыз диде. Һәр ярай иртә таң атты, әни мине ләгәнгә салды. Ләгән белән тарта хәзер. Апара алмый. Бер заманны Запорожец чыгып килә ар яктан, өске урамнан. Өске урамнан чыгып килә, Запорожец юк бит инде элек машиналар, шул бер машина инде ул. Мине кызыксындырып утырттылар Запорожецка. Әйдә Тимерхан абый исемле инде ул. Тимерхан абый әйтә, әйдә ди, улым ди, утыр ди менә Запорожецта ди, мин сине ди, мәктәпкә барам ди, авылыгыз буенча әйләндерәм ди. Мине мәктәп җиренә җиткәч, төшерделәр бит. Звонок вакыты булды, мин дә белмим, әллә мине каршы алырга чыкканнар шунда. Бөтен мәктәп. Ничек зурлап беренче класска. Маймыл, маймыл каршылыйлар моны. Ярар, бер көн укыдым. Юк, юк. Сөембик апай чәчен тартмый, мин әйтәм, азапланган икәнмен күпер астында. Бер заманы бер атна укыганнан соң, мондагы арттагы бала җаннарны җоклый башлады. Аннар кая барасың иде, Җәвит абый? Койрык бозга катты, укыйбыз инде. Укыдык аннары соң менә. Шундый хәлләр булды. Теге ләгәнгә салып алып барды дигәннән бер малай сорый икән бит. Әти, нишләп ул ди, чананы һаман саклыйсың инде гаражда, чыгарып бәрмисең? Улым, ул тарихи чана. Әниең иртән сине шуның белән мәктәпкә илтәдер иде, һәм кич гаражда мине алып кайтасың. Менә бу да шундый. Балалар бармы? Бар, Аллаһым биргән. Аллаһка шөкерме? Әйе. Эшең белән горурланасыңмы? Аллаһка шөкер. Балаларың горурланамы? Аллаһка шөкер. Теге, ни өчен бер мәктәп баласы да әйтә икән бит. Ну, әтисе әйтә икән, минем улым дип әйтә ди. Минем белән шул кадәр горурлана, минем пожарник булуым белән шул кадәр горурлана, хәтта мине шул кадәр зурлар минем эшемне күрсәтер өчен мәктәпкә ут төрткән дип әйтә. Зина ханым, тормыш булгач, бәзәге дә бар бит инде. Әйе, бар, бар. Мин шәфкать туташы булып эшлим. Күренеп тора. 38 ел инде минем хезмәт Сизелә. стажыма. Валидол тәме килеп китте. Җәвит абый, ансы миннән. Ә синнән? Миннән ансы. Бу бит мин түгел, минем йөрәгем авыртмый. Валидол йөрәктән менә. Алты, әйе, шул. Ә, белмим бит. 6 ел элек шигырьләр яза башладым һәм беренче китабым дөнья күрде. 2021 елда Гомерем келәме дигән шигырьләр китабы. Менә шул безнең буын бит инде ул бик матур балачак, безнең кебек буын үскән бу еллар бүтән кабатланмаячак инде алар. Аларның бөтенесе дә минем шигырьләремә күчеп бара. Мин сезгә кызык әйберне сөйлисем иде. Мин шагыйрь итеп тәрбияләнмәгәнмендер инде. Җырчы булам дип хыялландым гел кечкенәдән. 6 яшьтә мине күрше авылга барып куйдылар. Анда бер апабыз үлде дә, ялгыз калган апа янына мине итеп куйдылар. Ул апа ничәптер мине җырчы итеп күрәсе килгәндер инде, кемнәндер ишеткән инде, тамак ачылсын өчен чи күкәй эчәргә кирәк дип. Сезнең эчкәнегез бармы? Юк, ашагы гына бар. Авыз суга куйды. Менә, менә Җәвит абый, 6 яшьтән 8 яшькә кадәр 2 ел тордым. Мин ул туган апада имә, и көнгә икешәр күкәй, йомырка дип әйтик инде, 3 тапкыр көнгә мин аны санадым, санап чыктым имә, мин 4000-нән артык күкәй эчкәнмен. Әйтәм, ул елларны безнең ил алга китә алмады. Менә тавыш ачылганмындыр, юкмы? Менә мин сезгә хәзер җыр бүләк итеп карыйм. О! А! Ошаган, но тавышың шул кадәр матур, бер 200 штугын ошамасаң да ярар. Әрәм иткәнсең дип. Әрәм иткәнсең дип. Ә хәзер йомыркадан аллергия юкмы соң? Юк, нормально. Нормальными? Әле күрәселәр бар икән. Тамак беткәндә эчсәң файдалы ул. Ай, файдалы, файдалы. Юк, мин болай гына әйтәм, чыннан да җәмәгать. Менә, күрдегезме? Димәк, матур җырлар өчен чи йомырка эчәргә кирәк. Менә врачлар белми әйтми. Теге врач дигәнне берәү килгән бит, теге туганына операция ясатырга булгач инде сорый икән, менә ул профессор операция ясасын, улай ул операция ясыймы соң? Ясый, ясый. Елга бер тапкыр ясый ул, болай онытмаска була шунда. Монда бик уникаль, универсаль әйбер. Кеше дип әйтәсез дип торам. Юк. Аны сызалар. Ул сезнең якларда да, безнең якларда да, Татарстанда гына түгел, бөтен җирдә дә бар. Туган ягы безнең илдә түгел. Сызалар аны. Аны сызалар. Сызык ул. Хәтта Һиндстан халкы ул әйбернең җаны бар дип уйлаганнар. Сыер. Аңа табынганнар. Сыер инде анда. А? Монда сыер салмаганнар. Ничек яртысын? Бер бот. Может, анда уенчык сыер. Менә Диләфрүзнең Аны сызалармы соң? Сез Диләфрүз уянды, җәмәгать. Диләфрүз уянды. Ниһаять. Кибә хуҗа. Мин монда. Сандык. Ә уйлагыз. Аны сызалар. Оттым дип торам. Диләфрүзгә өйләнсәгез, күрмәссез бернинди нужа. Кибә хуҗа. Шигырь дә әзер шул арада. Да. Там подсказкалар бармы? Гомумән, татар халкы, име, бу әйбердән бик күп нәрсә әзерли. Ә бу ризык инде, име? Ну, башың эшли башлады. Сазар Камыр. Майдыр инде ул. Майны сызалар бит. Язалар аны, сызмыйлар. Юк, я сызалар, сызыкны, сызыкны сызалар. Майны язалар, ие, сөтне язалар. Ну, Җәвит абый май күтәреп килмәгәндер. Юк инде. Исе килмәгән. Туган ягы Чили. Чили, шәле дип әйтәсең дип торам. Борыч. Чили. Кем нәрсә ярата, а? Әллә чили борычы яратасың син дә? Ох, мин аның белән чәй эчәм бит. Аа. Так, сызык, әй, сызалар. Аны сызалар. Сызалар. Һиндстанда аның җаны бар диләр. Җаны бар, канакта табынганнар. Аңа табынганнар. Да. Татарстанда да, Башкортстанда да бөтен җирдә бер әйбер ул. Менә сызалар бит. Сезнең якларда да сызалар аны? Шырпы түгелме? А? Шырпы түгел. Юк, шырпыны сызалар инде, ансы да дөрес, кабызалар, сызып кабызалар. Линейка бу. Елы-елы белән аны кая куярга белеп булмый. Бәрәңге инде бу. Субханалла. Бәрәңге. Хәтта аның алмасы бар. Бәрәңге. Бәрәңге. Бәрәңге алмасы да бар. Йодрык кадерле, йомры гәүдәле, ох тәмле, ох бигрәк тәмле бәрәңге. Йодрык кадерле, йомры гәүдәле, ох тәмле, эх, бигрәк тәмле бәрәңге. Молодец, Артур. Әни, Юк, Артур әйтте бит. Артур, күрдеңме? рәхмәт бик. Утыртырга инде моны, Артур. Юк. Моны утыртырга кирәк. Җәвит абыйның бәрәңгесе бит бу. Бу сәер. Бу бит инде тегендей мондый гына бәрәңге түгел бу. Бу эре бәрәңге, моннан кыстыбый ясыйбыз кайтканда. Юк, мин нәрсә ясарсың белмим. Әмма дә ләкин син моны кайтып Күбәйтергә утыртасың. кирәк. Һәм мине көз көне алгач, бәлеш пешереп, өчпочмак, кыстыбый, бөккән, кыстып... Алырга. Җәвит абый. Алырга, алып кайтырга кирәк, алырга ярый. Җәвит абый, ашасаң бетә бит. Моны үрчетергә кирәк. Үрчетергә кирәк. Юк, әле Җәвит алган абыйның кешегә бит бәрәңгесе әле. дип. Не, әле моңа җаза, шуңа күрә кем дөрес әйтә, шул кешегә җаза. Нинди җаза бирәбез Артурга? Мин кыстым, әй, мин дөрес әйтмәдем. Мин ал, ни дип әйтәсем, анда пилмән дип. Пилмән? Нишләп пилмән? Нишләп пилмән? Җаны бар, шикелле пилмәннең миңа. Менә шул йодрык кадәрлене Артур җырлап күрсәтте. Әйдә, Артур, Җыр итеп. утыр сандык өстенә, җаза. Шигырь сөйлисеңме, җыр җырлыйсыңмы, биисеңме, тәкмәч атасыңмы, шпагат төшәсеңме, нәрсә эшлисең килә? Әйдә, Бәрәңге синеке. Сортовой. Сандыгы белән. Бу бәрәңгене утыртсаң, бер төбеннән 6 чиләк чыга. Әйе, моны ярасың әле, Җәвит абый. Һәрбер күзе саен Юк дигән, юк дигәндә 3 бәрәңге чыга моннан. Юк, моннанмы? Күзенә карап бит ул, күзенә карап. Гомер буе кысмыр булды шушылай. Мин авыл хуҗалыгын бетергән бит, беләм. Агрономнар белән Агроном бәйләнми. түгел, син механика факультетын бетердең. Ну, бер тирә инде без. Әй, син син бит әле укыган вакытта сейчас да биргән кеше. Басу уйлап, чиләк тотып. Әллә кем белән сөйләшкән бара. Тракторга. Давай, язаны үтә. Әйдә. 1-0. Один, хорошо. Шигырь. Ничек шулай иренмидер, бер минут та тик тормый. Пәке белән дә сырлый, кадак белән дә тырный, яза уңнан сулга да, яза өстән аска да, капкага да, тактага да, агачка да, ташка да. Җәвит диеп бизәп йөри коймасы һәр кешенең. Хәтта кәҗә мөгезенә язып куйган исемен. Инде ничә кеше тотып аның колагын борды. Әллә ничә җыелышта кызарып басып торды. Җәвит бер көн төш күрде. Авызыгызны җабыгыз. Төше дә бит нинди төш? Бу сөйләгән хәлләрдән соң 5000 ел үткән имеш. Авыл урталарында казылышлар бара ди. Җире астыннан чыга имеш. Бик серле язулар ди. Археолог абыйлар аптырашта калганнар. Армыйлар, талмыйлар ди. Ничек кенә тырышсалар да һич укый алмыйлар ди. Тагын бер төш күрде Җәвит. Куркынычы бу юлы. Шулай тик кенә торганда кинәт әллә ни булды. Коймалар купты, капкалар атлап китте һәм кәҗә Җәвитнең сыртына китереп төртте. И куалар, куалар ди. Әйтерсең лә бер кәмит, бөтенесе кычкыралар, мин Җәвит тә, мин Җәвит. Лапаска кереп качты ул. Үзе курка, ашыга. Инде котылдым дигәндә, бер такта шылт башына. Шундый төшләр күргәнгәме, әллә башка бүтән сәбәпме? Ташлады Җәвит ниһаять ул килешсез гадәтне. Монысы миңа. Рәхмәт, бәрәкәт. Артур Сабиров. Теләчеләр. Ә? Теләчеләр. Ләм? Уйнат әле, уйнат гармуныңны, чыңлат әле көмеш телләре. Яндырып ла, алсын йөрәгемне бер әйләнеп яшьлек илләре. Үтәлиләр үтеп күңелемә, бу моң мине һаман килертә. Уйнат әле, уйнат гармуныңны, гармун моңнарына мин җитә. Бу моңнарда минем асыл җырым, җырлап килә җәеп кочагым. Гармун моңы тауга алып менә, гармун моңы үзе бер лачын. Үтәлиләр үтеп күңелемә, бу моң мине һаман килертә. Уйнат әле, уйнат гармуныңны, гармун моңнарына мин җитә. Яндырып ла алсын йөрәгемне, төзәтер дим бәлки ярасы. Гармун моңы белән исәпләнә узган еллар гомер арасы. Үтәлиләр үтеп күңелемә, бу моң мине һаман килертә. Уйнат әле, уйнат гармуныңны, гармун моңнарына мин җитә. Үтәлиләр үтеп күңелемә, бу моң мине һаман килертә. Уйнат әле, уйнат гармуныңны, гармун моңнарына мин җитә. Үтәлиләр үтеп күңелемә, бу моң мине һаман килертә. Уйнат әле, уйнат гармуныңны, гармун моңнарына мин җитә. Үтәлиләр үтеп күңелемә, бу моң мине һаман килертә. Уйнат әле, уйнат гармуныңны, гармун моңнарына мин җитә. Уйнат әле, уйнат гармуныңны, гармун моңнарына мин җитә. Гармун моңнарына мин җитә. Фирүзә, Дамир, Галәвиевлар, бер туганнар. Ай, рәхмәт төшкерләре, нинди талантлар Теләчедә. Шаккатам көнләшеп куйдым. Анда район мәдәният йортында берәр буш штат юк микән? Тада мине дә алмыйлар әле. Син дә алмыйлар. Ярар, сине дә алмагач инде мин анда нишләрмен? Табабыз. Кайтыгыз гына. Алла бирсә. Яра, бик зур рәхмәт, матур җыр өчен рәхмәт. Менә шушылай җырлап яшәр. Мин шушылай кешене яратам. Менә җырлап, күңелле итеп, һәр вакыттагыча юктан да сәбәп табып, шаярта белә торган, көлә белә торган кешене яратам мин. Менә шундый кешеләр бүген, хөрмәтле дуслар, болар теләчәләр. Зур рәхмәт. Тапмаклар! Эх, яратам. Сауларны сез бездәне бул җырлап утырыйк әле. Күңелле утырдылар дип, аннан сөйләрсез яме. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары. Сезнең өчен җырлыйм, теләче сандугачлары. Җәвит, җәвит тапшыруын ишетеп кенә белдек. Инде менә чакыруга үзебез очып килдек. Инде менә чакыруга үзебез очып килдек. Агыйделдә ак утырдык аңа карап. Җәвит абый җырлыйк әле, нурлы йөзеңә карап. Җәвит абый җырлыйк әле, нурлы йөзеңә карап. Җәвит абый! Бер генә дә үзгәрмисез, серне бүлешәсезме? Ә килгән кунаклар белән аннан йөрешәсезме? Ә килгән кунаклар белән аннан йөрешәсезме? Эх! Телефон номерымны бирәм, телефон номерын бирәм. Җырлап җырлап баеп булмый дияләр инде безгә. Байлык шушы түгелмени, сез күренәсез күзгә. Байлык шушы түгелмени, сез күренәсез күзгә. Без теләчебезгә киткәч күңелсез булыр микән? Безне кунакка көтәбез, кайтканыгыз юк күптән. Сабан туена көтәбез, Җәвит абый. Дип кайта тора. Теләченең юлларында чакрым саен багана, бер-береңне макташып, туймый торган замана. Бер-береңне макташып, туймый торган замана. Язлар җиткәч кыр казлары болынга төшә икән. Мондый күңелле урында булганыбыз юк күптән. Мондый күңелле урында булганыбыз юк күптән. Эх, булырсыз Алла биргән булса. Ничек рәхәт икән җырлап уйнап утыру. Шунысы жәл көн буена бармый икән тапшыру. Шунысы жәл көн буена бармый икән тапшыру. Без көткәнчә бик күңелле матур булды кичәбез. Чакырыгыз аем-аем, тагын килеп җитәбез. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары. Сезнең өчен сайрадылар теләче сандугачлары. Сезнең өчен сайрадылар Теләче сандугачлары. Афәрин! Ничә буена утырган бик борынгы теләчем. Барам сиңа бик ашкынып, килә сине күрәсем. Җырны юлдаш итеп яши, егетләрең, кызларың. Чыңлап китә колагымда, әйткән моңлы азаның. Теләчем туган йортым, күңелгә син бик якын. Теләче батырларым, республикада танылып, ерак китте даннарың. Теләчем туган йортым, күңелгә син бик якын. Мишә буең нинди ямьле, булдыклы эшчән халкың. Теләчем туган йортым, күңелгә син бик якын. Мишә буең нинди ямьле, булдыклы эшчән халкың. Көннән көн яшәрәсең син, көч куәт алып җирдән. Шушы гүзәллекне ташлап, китәсем килми синнән. Теләчем туган йортым, күңелгә син бик якын. Мишә буең нинди ямьле, булдыклы эшчән халкың. Теләчем туган йортым, күңелгә син бик якын. Мишә буең нинди ямьле, булдыклы эшчән халкың. Мишә буең нинди ямьле, булдыклы эшчән халкың. Минем ничек яратканны беләсең бит, Теләчем. Яратышып яшик әле, яшик әле, Теләчем! Гөрләшеп яшик, җырлашып яшик, очрашып яшик. Зур итеп рәхмәт. Бүгенге матур күчтәнәчләрегез өчен, җырларыгыз өчен, мәзәкләрегез өчен, такмакларыгыз өчен Теләчеләргә зур рәхмәт. Ә инде бүген саубуллашабыз. Бик яратабыз сезне, хөрмәтле тамашачылар.